Хайырлы ерте Татарстан дәүләт телевидениесінің милли тапшырулар хезмәте татар телендәге тапшыруларын башлап җибәрә. Туры эфир студиясендә Ания Гыйбадуллина безнең бүгенге чыгарылышта. Хастахана поликлиникаларда эш киеренке, ковид кискен вирус белән авыручылар арткан. Донорлар өчен яңа акция Казанда яшәүчеләрне паллиатив пациентларга кан тапшырырга чакыралар. Мәгълүмат киңлеге ничек эшли? Татмедиа Республика агентлыгының киңәйтелгән утырышы йомгаклары. Татарстан президенты Рустем Минниханов Алабуга муниципаль районында булды. Росприроднадзор җитәкчесе Светлана Родионова һәм Сибур холдинг директоры рәисе Дмитрий Конов белән Алабуга аерым икътисади зонасының җитештерү мәйданнарын карадылар. Кунакларына сәнәгать мөмкинлекләре, икътисади күрсәткечләр белән таныштырдылар. Хәзер Алабуга зонасында 57 резидент компаниясе эшли. Кунаклар Алабуга политех мәгариф үзәге эчендә бәйләделәр. Кадрлар әзерләү үзәге үзенең нәтиҗәле эшен күрсәтте. Елына 10 меңгә кадәр студентка белем бирә. Соңрак Рустем Минниханов Түбән Камада Түбән Кама нефть химиясе мәйданчыгында булды. Анда яңа офис комплексы төзелә. Чарада Росприроднадзор җитәкчесе Светлана Родионова һәм Сибур холдинг идарәсе рәисе Дмитрий Конов катнашты. Алифин комплексы нефтехим заводының төп стратегик проектларының берсе. Яңа завод җитештерелә торган этилен күләмен арттырырга мөмкинлек бирә. Комплекс төзелеше 2020 елның маенда башланды. Хәзер инде эшләрнең эчтән бер башкарылган. Аны 2023 ел азагына төгәлләү планлаштырыла. Рустем Минниханов шулай ук Түбән Камада Росприроднадзор бүлегенең яңа бинасын ачуда катнашты. Шунда ук хезмәткәрләргә 10 яңа автомобиль тапшырылды. Лаборатория заманча җиһазлар белән җиһазландырылган. Бу эшнең сыйфатын күтәрергә мөмкинлек бирә. Татарстан президенты билгеләп үткәнчә, уңайлы мөхит кешеләр өчен уңайлыкның иң мөһим эшләренең берсе. Ул Росприроднадзор җитәкчелегенә уртак хезмәтләре өчен рәхмәт белдерде. Татарстанда төп яңалыклар чыганаклары булып, интернеттагы рәсми яңалыклар сайтлары кала. Татмедиа Республика матбугат һәм масса күләм коммуникацияләр агентлыгының узган елгы эш нәтиҗәләре турында киңәйтелгән утырышында ведомство җитәкчесе Айдар Сәлимгәрәев сөйләде. Татмедиа эшчәнлеген республика президенты аппараты җитәкчесе Әсхат Сафаров ничек бәяләде? Булар турында киләсе репортажда. Хәзер Татарстанда 725 масса күләм мәгълүмат чарасы исәпләнә. Газета, журналлар, телерадиокомпаниялар, мәгълүмат агентлыклары, медиа холдинглар, теләсә кайсы заук һәм аудиториягә эшли. Утырышта барысына да игътибар ителде. Кайберәүләре турыдан-туры эфирга чыга, икенчеләре үтемле үзенчәлекле проектлар белән кызыксына. Татмедиа ел башында оештырган махсус фотокүргәзмәдә үз һөнәрләренә туры йөзләгән кешене күреп булды. Анда журналистлар династияләре тәкъдим ителде. Без аны профессияга тугрылык дип атадык, чөнки чыннан да журналистикага гашыйк булган, аны тирәнтен аңлаган һәм менә әтиләреннән балаларына күчкән, бәлки инде апалы, сеңелле, абыйлы, энеле, әлегә өлкәдә эшләүчеләр бездә чыннан да бик күп. Татарстан элеккечә Россиянең иң күп укый торган төбәкләреннән берсе. Хәер, куллану практикасы нык үзгәрде. Яшьләр ешрак мәгълүматны газета, телевизорга караганда гаджетлар һәм социаль шелтәрләрдән алуны үстен күрә. 2 ел дәвамында коронавирус пандемиясе матбугатны ваклап сатуны юкка чыгарды. Интернет мәгълүматны җиткерү усулыгына. Әтияни үз баласына беренче чиратта бәхет тили. Ләкин зур тизлек белән үзгәреп барган дөньяда үз урынын таба алырлык баланы ничек тәрбияләргә? 5, 10, 15 елдан соң нинди белемнәр, сәләтләр һәм күнекмәләр кирәк булачак? Кешеләр элеккечә үк традицион масса күләм мәгълүмат чараларына, шул исәптән федераль масса күләм мәгълүмат чараларына ышана. Айдар Сәлимгәрәев узган ел Татарстан федераль яңалыклар тәртибендә лаеклы тәкъдим ителде дип билгеләп үтте. Монда Россия 1 һәм Россия 24 телеканалларында өлеше зур.
Федераль дәрәҗәдә үзебезне ничек күрсәтүебез, Татарстаннан читтә безне ничек күрүләре бик мөһим. Бу безнең төбәкнең инвестиция ягыннан да, талантлы кешеләрне республикага җәлеп итү ягыннан да нинди булуыбызны күрсәтә. Цифрлы трансформациядә алга китеш кадрларга бәйле. Аларны Казан Федераль университетының профильле институтында әзерлиләр. Узган 5 ел эчендә чыгарылыш сыйныф студентларының 48% һөнәргә тугры калган. Тиздән Татарстанда бердәм интернет платформа барлыкка килергә мөмкин. Анда безнең барлык телеканаллар да ачык була. Узган ел масса күләм мәгълүмат чараларында татар телендә балалар проектлары гамәлгә ашырылды. Милли мәдәният, гырыф-гадәтләр, туган тел белән үсеп килүче буын ешрак кызысына. Быелга да бурычлар аз түгел. Телерадио тапшыруларны интернет-платформага күчерү, IT-сервис шелтәрләрендә смартфоннар өчен индивидуаль кушымталар әзерләп кулланышка кертү, кадрлар сәясәте буенча эшне көчәйтү, шул исәптән заман таләпләрен исәпкә алып, милли мәгълүмат чараларына квалификацияле журналистлар әзерләү безнең мөһим бурычлардан санала. Әсхат Сәфәров республика медиа бергәлегенең узган елдагы эшен югары бәяләде. Журналистларга вакыйгаларны һәм фактларны гына түгел, лаеклы кешеләрне күбрәк күрсәтү дә мөһим. Купланушы рәчен актуаль хак мәгълүматны халыкка популяр булган каналлары буенча тарату заманы таләбе без барыбыз да Татарстан халкы өчен эшлибез, шуны оныттырга тиеш түгел. Сезгә рәхмәт бик зур. Президент аппараты җитәкчесе Минтимер Шәймиевнең 85 яшьлеген яктырткан өчен телерадио компанияләр һәм басмаларга аерым рәхмәт белдерде. Материалларда Татарстанның беренче президенты җитәкчелегендә ирешелгән җиңел булмаган юллар һәм казанышлар турында сөйләнде. Коллегия медиа бергәлеге аралашу өчен төрле мәйданчык булды. Мәгълүмат чаралары җитәкчеләре, журналистлар, Мәскәүдән килгән китап басучылар белән дә аралашты. Сәламәтлек саклау министрлыгының матбугат хезмәте җитәкчесе пандемия һәм цифрлаштыру чорының яңа бурычлары турында сөйләде. Иң яхшы масса күләм мәгълүмат чаралары вәкилләре, рәхмәт хатлары һәм дәүләт бүләкләре белән бүләкләнде. Фанис Мөхәммәтов, Дмитрий Второв, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Ковид бирешми. Кискен вирус белән авыручылар да арта. Республиканың оператив штабы вируслы инфекциялар таралуын хәбәр итте. Поликлиникалардагы чиратлар, ашыгыч ярдәм чакыручылар, кайнар линияга шалтыратулары гадәттәгедән күбрәк. Авырулар белән эшләүдә нәрсәләргә игътибар ителә? Тулырак киләсе язмада. Ютәл, тамак авыртуы, температура. Табибка кабул итүгә озын чиратлар. Республикада кискен вирус белән авыручыларның артуы күзәтелә. У меня поднялась температура до 39 и кашель был сильный. Высокая температура, ломота в теле, боли в горле сильные. Очередь, безусловно, есть, но это не так страшно. Кискен вирус авырулары таралу нәтиҗәсендә хастаханәләр, поликлиникалар, ашыгыч ярдәм хезмәте, табиблар бик киенке шартларда эшли. Ситуация в отношении вирусной инфекции у нас остается напряженной. Поликлиника җитәкчелеге дәвалау мөмкинлекләрен киңәйтү чараларын күрде. Медицина хезмәткәрләренең җаваплылыгы күпкә артты. Алар нигездә 2 сменада эшли. Чиратларны киметү өчен телемедицина консультациясе оештырылган. Шулай итеп, табиблар пациентлар белән тәүлек буена элемтәдә тора. Можем узнавать об их самочувствии. Дәвалауга төзәтмәләр кертергә кирәк булса, аларны хәле турында белә алабыз. Дәвалауга үзгәрешләр кертә алабыз. Шулай ук пациентлар өчен больничный вакытын дистанцион узайту һәм ябу мәсьәләләрен дә хәл итә алабыз. Здравствуйте, что беспокоит вас? Коронавирус йогышы буенча сораулар белән 122 номерлы кайнар линиягә мөрәҗәгать итәләр. Коронавирус буенча кайнар линия кул үзәгенә тәүлеккә 4 меңнән артык шалтырату керә. Операторлар саны артты, резерв әзерләнде. Шулай ук бу эшкә медицина югары курслары студентлары да җәлеп ителә. Күп функцияле үзәкләр белгечләре ярдәменә дә таянырга мөмкин. Люди обращаются с вопросами: у меня симптомы ОРВИ, что мне делать? Кешеләр үзләрендә вирус билгеләре булуын әйтәләр, киңәш сорыйлар. Табибны игә чакырту белән кызыксынучылар күп. Безнең оператор шалтыратуны кабул итә. Бу мөрәҗәгать карточка рәвешендә тутырыла. Аннары дәвалау учреждениесенә эшкәртүгә җибәрелә. Мәктәпләрдә, сыйныфларда укучыларның кимендә 20% грипп яки кискен вирус белән авырса, аларны өйләренә җибәрәләр. Республикада иртәнге фильтрны 799 укучы узмаган. 260 мәктәптә сыйныфларда укулар туктатылды. 7 мәктәп тулысынча ябылды. Балалар һәм яшүсмерләрдә авыру ешрак җиңел формада уза, әмма катлану очраклары да бар. Авыр эзлегүләргә юл куймас өчен табиблар яшүсмерләргә дә, өлкәннәргә дә прививка сатырга киңәш итә.
Фарис Мухамматов, Ия Кисицына, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Изге эшкә һәркем дә өлеш керта ала. Казанда яшәүчеләрне паллиатив пациентлар өчен кан тапшыруга чакыралар. Акция бөтен дөнья яман шеш авыруларына каршы көрәш көненә туры китерелгән. Бер вакытта ул Россиянең төрле шәһәрләрендә уза. Бу күптән традициягә керде. Акция барышында меңләгән кеше катнашкан. Акциянең яңа этабы 3-4 февральгә билгеләнгән. Теләүчеләрне республика кан үзәгендә Җиңү проспектындагы 85-нче йортта көтәләр. Яңалыклар чыгарылышын дәвам итәбез. Чаллының ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсе табиблары илдә беренчеләрдән булып уникаль операция ясады. Пациентның гомерен саклап калу өчен озак тырыштылар. Күкрәк һәм корсак тирәлегенә зыян китермичә генә протез куйдылар. Операциянең уникальлеге нәрсәдә? Без дә кызыксындык. Ютазы районынан 50 яшьлек пациентның хәле бик шәптән булмый. Күкрәк, корсак тирәләрендә күп эзлегүләр күзәтелә. Табиблар протез куярга дигән карарга килә. Бу эшне этаплап башкаралар. Беренче тапкыр табиблар аортаны тулысынча тере синтетикага алыштыра алган. Белгечләр телендә моны аортаны агач кәүсәсе, кан тамырларын тереклек өчен мөһим органнарны туендыручы ботак дип аңлаталар. Уникальность нашей технологии, уникальность технологии, которая запатентована в БСМП, она называется NBC-техник. Хастаханәдә патентланган безнең технология бик уникаль. Аның асылышында бу кәүсәне пластик торбага алмаштырудан, шул вакытта ботаклар буенча бөтен кан агымын саклап калудан гыйбарәт. Чаллы табибларның уникаль технологиясе турында Лейпциг, Барселона конференцияларында да фикер алыштылар. Хәзер аны чит илләрдә кулланалар. Протез баш миен бөерләрне кан белән тәэмин итү функциясендә үти. Организмның бөтенлеген саклап кала. Без уң һәм сул як кулларда кан артерияләре эшен активлаштыра алдык. Шуның нәтиҗәсендә организм эшчәнлеген тәэмин итүче әгъзалар, бөер, ашканә тузынулары тиешле нормага килә. Кан йөрү яхшыра. Кан артериялары эшчәнлеге 5-10 минутка туктатыла. Соңгы хәлиткеч этап 7 сәгать дәвам итеп уңышлы тәмамлана. Хәзер авыру үзен яхшы хис итә. Алия Галиуллина, Татарстан яңалыклары, Чаллы. Бір ел ішінде Татарстанда эш хакын минималь хезмәт хакыннан түбәнрәк түләгән 600-ге якын предприятие ачыкланган. Бу хакта Татарстан Республикасында кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкил каршындагы эксперт советының киңәйтелгән утырышында омбудсмен төбәк белән идарә итү үзәгенең проект офис рәисе Сәрия Сабурская хәбәр итте. Аның мәгълүматларына караганда 2000-гә якын кеше хезмәт хакын дәүләт гарантияле торганнан кимрәк суммада алган. Законны берничә ел бозган кайбер предприятие ачыкланган. Узган ел омбудсменга хезмәт мөнәсәбәтләре өлкәсендә 150-гә якын шикаят кергән. Ерак көнчыгыштан турыдан-туры яңа тотылган тәмле балык. Үзәк универсаль кибетнең сәүдә залында сезгә төрле нәзакәтле ашамлыкларны сайлап алырга булышалар. Авыз итүгә сыкландыра. Ашамлык тәмле дә, төсе сыйфаты да искиткеч. Тәмле саварин, нәфис ак балык, Сәләман балыгы патшасы Сусыл Чавича. Сатып алучылар ашамлыкларны бәяләгән, даими алалар. Мне нравится по вкусу, по качеству. И засол нравится, и рыба. Һәрберсе файдалы. Омега-3, омега-6 кислоталар, микро-макроэлементлар, консервантлар кушылмыйча тозланган 3 төрдәге кызыл угылдык та мулдан. Очень хороший кран. Барысында татып карарга, ашамлыкларның тәменә, сыйфатына 2-6 февраль көннәрендә үзәк универсаль кибеттә генә инанырга була. Яңалыклар чыгарылышын дәвам итәбез алдагы минутларда. Казанда опера җырчысы Федор Шаляпин исемендәге 40-нчы халыкара фестиваль дәвам итә. Опера һәм балет театрында күргәзмә ачылды. Иртәгә бөтен дөнья яман шеш авыруларына каршы көрәш көне. Республикада нинди чаралар күздә тотыла?
Быйыл якташыбыз күренекле опера җырчысы Федор Шаляпин исемендәге халыкара фестиваль 40-нчы тапкыр уза. Опера һәм балет театрында күргәзмә ачылды. Ул президентның мәдәни инициативаларны яклау фонды булышлыгы белән әзерләнгән. Күргәзмәдә опера фестиваленең тарихы чагылыш тапкан. Театр музей архивында сакланган, матбугатта басылган фоторәсемнәр, язмача материаллар аша фестивальнең үсеш этаплары күренә. Фестиваль Россиядә дә, чит илләрдә дә зур ихтирам казанды. Күргәзмәдә шулай ук Федор Шаляпинның иҗатына опера һәм балет театрының төп вакыйгаларына багышланган рубрикалар да тәкъдим ителгән. Барлык хезмәтләр дә бер үк адрес буенча күрсәтелә. Хәзер күп функциялы үзәкләрдә пенсия фонды хезмәтләрен дә алырга мөмкин. Социаль түләүләрне теркәргә булышалар, пенсия фондының барлыгы 9 төр хезмәтен күрсәтәләр. Республика шәһәр районнарында 12 яшьтән 17 яшькәчә яшүсмерләргә ковидтан прививка ясау дәвам итә. Бу районында да беренче доза препаратлар кайтарылган. Әлегә вакцина медицина училищесы һәм ветеринария техникумы студентларына ясалган. Яшүсмерләр вакцинаны ничек кичерә? Алар арасында ковид белән авыручылар күзәтеләме? Хәбәрчебез белеште. 18 яшькә кадәрле 67 балага 1 февраль көнне коронавирус йогышы диагнозы куелган. Йогыш белән балалар да ешрак чирли башлады. Кискен вирус һәм грипп белән авыручылар санының артуы да хәлне катлауландыра. Яшүсмерләрдә дә ковидның билгеләре шул ук. Тән температурасы күтәрелә, ютәл башлана, хәлсезлек күзәтелә. Коронавирус булу-булмавын бары тик лаборатория шартларында анализ биреп тикшергәннән соң, икенче көнне генә билгеле була. Шуннан соң табиблар дәвалау курсының вакытын, нинди дарулар кирәклеген ачыклый, и шартларында дәваларга кирәк. Хәзер нигездә башлангыч сыйныф укучылары, балалар бакчаларында тәрбияләнүчеләр авырый. 5-6 сыйныфларда укучыларның, шулай ук балалар бакчаларына йөрүче балаларның ковид белән чирләүләрен ачыкладык. Ата-аналарга күрсәтмәләр бирелде. Авыру балаларда уртача яки җиңел формада уза, әмма өзлегү очраклары да бар. Күзләр, баш мие, бөер, бавыр зарарлана. Аларны булдырмас өчен табиблар вакцинация ясарга киңәш итә. Препарат 21 көн интервалы белән 2 тапкыр кертелә. Балалар дозасында антигеннар олларныкына караганда 2 тапкырга кимрәк. Среди привитых детей осложнений. Прививка ясалган яшүсмерләр аны җиңел кичерде. Кискен авырып китүчеләр күзәтелмәде. Бу балаларның прививканы җиңел кичерүләрен ыргаслый. Буа районында 47 яшүсмергә прививка ясалган. Вакцинацияны 12-17 яшьлек балалар узарга мөмкин. 15 яшькә кадәрге балаларга прививканы ата-аналар ризалыгы белән генә ясыйлар. 15 яшьтән соң моны яшүсмерләр үзләре хәл итә. Ләлә Зайнуллина, Камилә Мусина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары, Буа районы. Иртәгә бөтен дөнья яманшыш авыруларына каршы көрәш көне. Татарстан радиосының иртәнге турдан-тур эфиры яманшыш авыруларын вакытында ачыклап дәвалау, диспансерлаштыруның әһәмияте, ковидка каршы авыр шартларда да кешеләр гомерен саклап калу өчен яманшыш авыруларын дәвалаучы табибларның тынгысыз киеренке хезмәтенә багышланды. Студия кунагы Татарстан сәламәтлек саклау министрлыгының Республика яманшыш авырулары диспансеры баш табиб урынбасары, Татарстанның атказанган табибы Илсур Шәймәрданов үтемле профилактик чараларны оештыру тәҗрибәсе турында да сөйләде, тыңлаучыларны борчыган сорауларга җавап бирде. Без дә аның берничә сорауга ачыклык кертүен сорадык. Илсур Васильевич, хәерле иртә. Пандемия вакытында яманшыш авыруларын дәвалауга игътибар кимемәдеме? Яманшыш авыруларын дәвалауга игътибар бүгенге көндә кимемәде. Ул да булса инде бүгенге көндә безнең бара милли проектлар, аның бер өлеше булып, шушы яманшыш авыруларына каршы көрәш булып тора. Бу мәсьәләгә зур бүгенге көндә игътибар бирелгән. Ул да булса дәүләт тарафыннан, президентыбыз тарафыннан зур игътибар бирелгән. Моның өчен зур күләмдә финансы, акчалар бүлеп бирелгән. Бүгенге көндә инде без алып барабыз. Үзебезнең материал техник ягыбызны ныгыту, онкология диспансерында шушы яманшыш авыруларына каршы фронтта
барлык өлкәсендә, ул да булса нур белән давалау аппаратлары, хирургия аппаратлары, расходный материаллар барсы өчендә бүгенге көндә зур игътибар белгән, алар сатып алыналар. Бүген әйтергә кирәк, без бүтән технологик паркны яңарттык шушы онкология диспансерының. Барлык дарулар һәм барлык аппаратлар бар шушы авыруларга каршы көрәш өчен. Яман шиш авыруларының кайсы төрләре ешрак очрый? Беренче урынга куяр идем, иң еш очрый торган яман авырулар ул да булса юан ишәктә, ирләр арасында ул үпкәдә, хатын-кызлар арасында күкрәк бизендә була торган яман шиш авырулар. Авыруның сәбәпләре нәрсәдә? Хәмер куллану, тәмәке тарту кебек яман гадәтләр шир барлыкка килүгә ничек йогынты ясый? Яман шиш авырулар, алар шушы хроник авырулар исемлегенә терәгән авырулар. Бу авыруларның сәбәбен аерым гына әйтеп була торган сәбәп юк. Алар күп төрле сәбәпләр аркасында килеп чыга торган авырулар. Монда крайне безнең гомер узунлыгында, гомер дәврендә безнең булган бүтән контактларыбыз, ул да булса табигать белән, ул да булса зарарлы матдәләр белән, ул да булса шушы әйтеп киткәнегезчә тәмәке тарту, ул да булса кирәкмәгән кояшта булу, җилдә булу, бүтән табигатьнең тәэсирләре барса да күпмедер вакыттан соң китереп чыгарырга мөмкиннәр яман шиш авырулар. Шул ук әйтергә кирәк, ялкынсыну, хроник ялкынсынулар барса да күпмедер вакыттан соң китереп чыгарырга мөмкинләр, сәбәп булып торган мөмкинләр яман шиш авыруларның. Бу көндә bütünlüyük әйтеп бетереп булмый, нәселдән килгән сәбәпләрен яман шиш авыруларның. Кайбер әгъзаларның 20% шушы нәселдән килә торган яман шиш авырулар. Авыруны башлангыч этапта ачыклап дәвалау өчен профилактик чараларга игътибар җитәме? Киткәнемчә, бүгенге көндә безнең 60%-тан артык авырулар беренче һәм икенче стадиядә билгеле булалар. Шуңа күрә безнең 60% безнең учетта тора торган авырулар 5 ел һәм 5 елдан күбрәк учетта торалар, яшиләр дигән сүз. Бу инде әйтеп китәргә кирәк, все-таки профилактик чараларның булуы һәм аларны дөрес кулланган очракта шушы авыруларның күбрәк беренче һәм икенче стадиядә билгеле булуга сәбәп булуын. Монда әйтеп китәргә кирәк, диспансеризация чарасының бик уңай тәэсирен, аны дөрес итеп кулланырга һәм аны һәр вакытта да вакытында үтәргә кирәк. Диагноз куелган пациентларга югалып калмас өчен, төшенкелеккә бирелмәс өчен нинди киңәшләр бирер идегез? Бары тик диагноз гына булганлыгын, диагноз коелу әле ул бетте булды, үлде дигән сүз түгел. Күп вакытта бу авыруларны давалап була һәм аларны терелтеп була. Бүгенге көндә аның өчен барлык шартлар да тудырылган. Ул да булса безнең шушы онкологиядә кулланыла торган хирургия усулы, нур белән давалау усулы, дарулар белән давалау усуллары бүгенге көндә зур үзгәреш һәм зур үсеш кичерәләр. Анда безнең әйтеп тагын бер кат кабатлап әйтәм, моңа игътибар бирелгән, акча бирелгән бу әйберләргә һәм шушы хәзерге көндә бу давалау усуллары үзләренең технологиясе белән, үзләренең сыйфаты белән беренчелектә башка алга киткән илләрдән аерылмыйлар. Яман шиш авыруларына каршы көрәш көнендә нәрсәләргә аерым игътибар ителә? Бу көн ясалган шуның өчен, ул да булса җәмәгатьчелекнең игътибарын җәлеп итү өчен бу проблемага, бу авырулар белән көрәштә күп санлы
табиблар армиясы һәм урта медицина хезмәткәрләр армиясы көрәшә. Аларның барсына да мин рәхмәт сүзләр әйтәсем килә, чөнки алар үзләрен аямыйча көне-төне операционныйда я булмаса аппарат артында берни дә көндә-төндә демичә ярдәм кулы сузарга әзерләр. Аларга мин теләр идем саулык, сәламәтлек семьяларына сабырлык дип әйтергә, чөнки ул табибларның һәм ул хезмәткәрләрнең күбесе көндә дими, төндә дими чыгып китәргә дә туры килә, любой вакытта ярдәм кулы сузарга кирәк була инде. Илсур Васильевич, эчтәлекле әңгәмәгез өчен зур рәхмәт. Сез Татарстан сәламәтлек саклау министрлыгының республика яман-шиш авырулары диспансеры баш табиб урынбасары, Татарстанның атказанган табибы Илсур Шаймарданов белән әңгәмә карадыгыз. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам итә. Без яңалыклар иҗат төркеме сезнең белән сау булашабыз. Ковид вирусына каршы прививка ясатуны кичектермәгез, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау сәламәт булыгыз.